2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булачак. Милләт язмышында бу ничек чагылыр? Телгә игътибар артуына өметләнеп буламы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне барыгызда белә. Килешмәсәгез кызылга басасыз, килешсәгез яшел һәм ак нейтралитет билгесе. Ким әфәнде, иңлек сездән сорап киттек әле. Менә безнең булдырылды узган елны стратегия, президент мәкалә белән чыкты, аннары махсус комиссия төзелде телне саклау буенча һәм 21 ел игълан ителде. Нәкъ менә телгә бәйле һәм телне шулай ук инде алга чыгарып куючы ел буларак. Менә бу барлык вакыйгаларда бер чылбыр дип уйлыйсызмы сез? Шуннан да бу вакыйгалар, бу оештыру чаралары менән бер чылбыр итеп күз алдына китерәм. Алар дәүләт тарафыннан игътибарның артуы, аның формалары төрле, аның якын килү мәсьәләләре төрле. Һәм инде мен аны тагын да бәйләр идем. Соңгы елларда федераль үзәк тарафыннан булсын, башка оешмалар тарафыннан телгә, бигрәк тә мәктәп системасындагы менә бу телгә бәйле булган андагы үзгәрешләр кире якка яңадан яңа формуларны, игътибарны арттыру таләп итә. Менә шушыңа җавапта рәвешендә менә шушы мәсьәләләр дәүләт тарафыннан, дәүләт органнары, республика җитәкчелеге тарафыннан ниндидер бер эзләнүнең бер өлешедер дип уйлыйм мин моны. Һәм тел турында бит инде күптәннән сөйләделәр. Ел саен әлеге мәсьәләләр күтәрелә, ләкин ни өчен Ркаил әфәнде 2020 елда гына барлык яктан да менә шулай зур эшләр эшләнә башлады икән. Бу инде без кузгалды дип әйтеп буламы моны? Biz kuzgalganın indi biz ana birinci yıldan soň bileriz. Kuzgalgan bol, ýa şulay şul kiliştiramy. Munda anlaşıla bit indi. Küzge görünip bizim televizyon ýogala bara. Min munda tatar tilini aýtmaýym. Gömen rusulmagan tillerinin barsynyň da häli aýanyçly. Lakin indi biz tatar bolgaç biz tatar tili turunda oýlanabız, anyň yazmyşy için bir çylabız bu tabigy. Şuňa görä ул инде гади халык арасында да менә шукранулар, зарланулар бар иде. Әлбәттә ул зарланулар безнең республика җитәкчелегенә дә барып җитте. Һәм алар үзләре дә әлбәттә битараф түгел безнең телебез язмышына да, мәдәниятыбыз язмышына да. Чөнки тел битте исә, аның мәдәнияты да бетә, һәм ахыр чиктә халык үзе дә юкка чыга. Шуңа күрә бу әле теге телне саклауына түгел, бу милләтне саклау дигән сүз. Милләтне менә хәзер быел бит инде була халык исәбен алу, ул былтыр булырга тиеш иде, менә бу эпидемия аркасында кичектерелде. Менә шунда күренәчәк инде безнең татар халкы нинди сан сыйфат турында мин әйтмим дә, сан мәсьәләсендә нинди күләмдә ул хәзер. Ул бит менә шушы тел югалтуга да, мәдәният югалтуга да алар турдан-тур бәйләнгән. Халыкның саны үсүгә исә кимүдә. Һәм монда вакыйгаларны да исәпкә алырга кирәктер. Чөнки менә мәсәлән без шулай театр елы нәтиҗәләрен ясаганда, театр әһелләре шактый зур уңышларга, мәсәлән 10 ел элек, 10 ел дәвамында эшләнмәгән эшләр, нәкъ менә театр елында башкара алды. Һәм монда финанс ярдәм дә булды дип әйткәннәр иде. Менә без шул ук телне саклап калда бит инде әдәбиятыбызның да, мәгарифнең дә өлеше зур. Ким әфәндең әйтерсез? Сез әйттең, без кузгалымы бу түгелме дип. Siz яшерәк кешеләр өчен бу яңа башланган ниндидер бер боз кузгалымы түгелме дип сорау куясыз. Безнең яшьтәгеләргә инде ул беренче тапкыр түгел. 90-нчы елларның башында, 80-нчы еллар ахырыннан башланган бик нык итеп боз кузгалуны күрергә мөмкин иде. Нәрсәләр эшләнеп җитмәгән? Ни өчен без күп мәсьәләләрне ул вакытта да башлап хәзер яңадан әйләнеп кайтабыз? Димәк, уйлану вакыты җиткәндер һәм уйлану мөмкинлеге бар. Ни өчен бер тапкыр, ике тапкыр, өч тапкыр шул брук мәсьәләләргә әйләнеп кайтабыз? Җәмгыятьтән ниндидер закончалык тиешле дәрәҗәдә хукукый яктан эшләнеп бетмәгәнме? Үзебездә ниндидер гаип бармы? Ягъни менә бу мәсьәләләр турында да безгә уйланырга кирәк. Кат-кат бу әйбергә шушы рәвешле әйләнеп кайту булмаячак алгата. Мин дә шул хакта әйткән идем, нәкъ менә шул хакта сөйләшүләр булса да, менә барыбер чыннан да гамәлләр алар һәр даим башкарылып тормый. Һәм 20 елда менә бу мин санап киткән гамәлләр алар бер юлы ничектер күмәкләшеп башкарылды кебек. Данил әфәнде, менә театрлар фикерен башлап җибәргән идем. Әдәбият өлкәсендә дә нәрсәгәдер өметләнеп буламы? Шулай ук безнең тел саклап калуда әдәбиятның бу очракта өлеше нинди? Бу тел мәсьәләсе ул әдәбият язучы өчен һәр вакытта да барыбыз да беләбез, аның беренче коралы. Әгәр дә тел булмый икән, милләте булмый икән, язучының ул шагыйрьме, ул прозаикмы, ул драматургмы, аның язуында бер нинди дә
файда юк. Һәр вакытта да язучы йокысыннан торуга үзенең теле, үзенең милләте турында уйлый. Шуңа күрә дә менә без кичә язучылар берлегенең идарәсен җыйдык. Анда да безнең бер көн тәртибе шушы иде. Без менә шушы туган телләр мәсьәләсендә нинди проектлар тәкъдим итәләбез, нинди кызыклы һәм халкыбызны, телебезне яклауда укучыны тартып керә ала торган нинди эшләр эшли алабыз дигән шушы тәкъдимнәр белән һәм инде аны без менә шушы телләр буенча эшләү комитетына җибәргә, безнең мәдәният министрлыгына җибәргә. 2021 елга күзаллау бармы менә конкрет проектлар буенча? Менә сез инде билгеләдегезме, нәрсәләр эшләп була нәкъ менә әлеге ел кысаларында? Телләр мәсьәләсендә иң беренче безнең иң зур алдыбызда торган бурычыбыз җан исәбе алу, халык саны алу. Без үзебезнең укучыларыбызны, үзебезнең халкыбызны, үзебезнең милләт улларын, кызларын саклап калу өстендә бик каты эшләргә тиешбез. Biz алар белән очрашырга тиеш, төрле әдәби кичәләр үткәргә тиешбез. Шул ук вакытта нинди генә концертный программалар булса да, анда да шушы шагыйрьләрнең, авторларның текстлары керә. Һәм инде бүгенге көндә без мәктәпләрдә ата-аналар белән очрашулар, аларга үз аңын уятырга, чынлап та милләтнең телен саклау һәм шунысын да әйтергә кирәк. Күп милләтле халык яшәгәнне онытмыйнча, бу бит телләрне үстерү. Без күп милләтле илдә яшибез. Һәр кеше үзенең телен хөрмәт итә икән, бу теле белән ул үзенең халкын саклап калганны аңлый икән, ул күршесенең теле турында да уйларга тиеш. Шуңа күрә дә без аңлы рәвештә, без үзебез белән янәшә яшәгән халыкларны да, туганым, син үзеңнең телеңне хөрмәт итәсеңме? Менә шулай булгачтан, син дә минем телемне хөрмәт итәсең дигән әйбер өстендә без эшләргә тиеш. Мәктәпләр турында сөйләшә башлаганбыз икән. Марат әфәндегә сүз бирик. Сез күргәнемчә әле кайсыр фикер белән килешмисез дә. Марат әфәнде, менә ел буе, менә 2020 ел буе күзәттем. Тел мәсьәләсе буенча әгәр дә без тапшыру әзерлибез икән, хәтта безнең мәсәлән исемлеккә кермәсә дә, ул барыбер мәгарифкә барып тоташа идек. Менә шул ук мәктәпләргә, балалар бакчасында татар теле һәм милли мәсьәләләргә игътибар җитеп үтми. Һәм нәкъ менә шунда бәлки аның төп нигезе дә шуңа бәйледер дә әле дип килешәсезме? Юк, төп нигез анда түгел. Әлбәттә, бу телләр елы, телләр программасы ул халыкны тынычландыру өчен уйлап табылган әйбер. Чөнки 18дән алып 20гә кадәр федераль хөкүмәт халыкларның телләренә бик зур һөҗүм ясады. Аны мәгариф системасыннан чыгарып ташлады. Ул әйләнде ирекле телгә, ирекле тел ул ирекле дип әйтелгән генә, ул кирәкмәс телгә әйләнде мәгариф өчендә. Бөтен дөньяда телләү сакларының бер генә юлы бар. Ул ООН документларында нигез салынган. Ул туган тел буенча компетенция, иң зур белем компетенциясе. Туган телен белмәгән кешегә белем турында документ бирелми. Бөтен дөньяда. Безнең илдә генә туган тел теләсәң укыйсың, теләмәсәң укыйсың. Икенчесе, иң зур проблема телләрне саклауда аны тормышта куллану. Аны тормышта куллану. Ул язучылар эше түгел, алар язалар, бездә китап җитәрлек. Ул телләрне өйрәнә торган институт эше түгел, алар өйрәнәләр. Татар теле бик камил өйрәнелгән, бик камил үскән тел. Ул тормышта кулланылмый. Бөтен проблема шунда. Бу киләсе ел ул аны тормышта куллануга зур беренче адымнар ясаулы булырга тиеш. Ул булырга тиеш инженерлар теле, ул булырга тиеш математика теле, ул булырга тиеш физика теле. Ул шул фәннәрдә кулланырга тиеш. Аның өчен белгечләр хәзерләп тормышка килеп керергә тиеш. Мәсәлән, без рус телендә фән дибез, ләкин рус телендә дә фән юк. Рус теленең бөтен фән терминнары алынма телләр. Трактор, рус сүзе түгел, комбайн рус сүзе түгел. Бөтен фәндәге сүзләр рус түгел. Мәктәптә укый торган бөтен фәннәрнең исеме дә рус сүзе түгел, анда бер рус сүзе түгел. Без аны татарчада шулай укый алабыз, тормышта куллана алабыз. Ләкин без аны кулланмыйбыз. Дәүләт ул юнәлештә бер нәрсә эшләми. Монда бу комиссияның составын карасагыз, анда телчеләр киреп утырган.
Алар нәрсәшеләр? Безнең тел камил. Yok, анда tilçilergen tüyünde. Юк, анда фән эшләре юк, анда Марат инженерлар юк, Марат анда әфәнде. академиклар юк, анда отрасль Тормышта җитәкчеләре юк. куллануны Алар бары тик комиссия белән генә хәл итеп була микән? Монда гаиләдер бәлки. Olarak ideal komissiya. Мин сезгә шуны Идеал әйтәм. комиссия Тормышта булмый, әлбәттә. кулланмый, телне саклап булмый. Ә тормышта куллану әфәнде, өчен башта ул югары уку йортларында булырга Дөрес, тиеш. дөрес. Марат Безнең әфәнде, бер сезнең белән университетыбызда юк. Küp uçuraklarda. Lakin bir eğitirge gerek biz indi bütünde işlenme deyip de eğitip bulmayı. Bultur mesela bu komissiya tarafından bir adım deyip eğitirge mi, yartı adım mı, kaybır işler işlendi. Mesela Marat Ahmetov işte. Komsomol чаралары. Belki. Bir institut açılmadı. Менә тормышта Җитешсезлекләр бик күп, ләкин менә менә чиновникларны татарча, министрларны татарча. Менә бу юнәлеш буенча да юнәлешендә эш башланган иде. Анасы район башлыклары белән Марат Әхмәтов бит инде очрашып чыктык һәм сөйләде, әйтте, татарча сөйләргә кирәк. Әлбәттә, механизмын эшләргә кирәк. Сүздә юк. Ә механизм ничек эшләргә, Ким әфәнде? Дөрес юнәлеш буенча сөйләшүне алып киттек без. Әйтик, Марат әфәнде дә, Ркаил әфәнде шушы юнәлештә. Менә бүгенге көндә без хәзер дәүләт программалары янына туган телләр елы дип эш планы эшләнелде. Бұлар барсы да кирәк. Әлбәттә инде аны Марат әфәнде әйтмешли, бераз көлемсерәк итеп кабул итәргә була. Әмма ләкин бу безне бераз кузгата торган, игътибарны арттыра, ягъни инде мөмкинлек бирә. Икенче яклап, ни өчен Марат әфәнде әйткән һәм әле яңгыраган механизм мәсьәләсе. Менә шушынды елларда без норматив хукукый мәсьәләгә игътибарны арттырырга, туган телләр елы узганнан соң да ул механизм эшләп торырлык дәрәҗәгә үстерергә тиешбез. Ни өчен бүген әйтик анда урам исемнәренә мәсьәләсенә якын килгәч, Алабугада шушындый мәсьәлә кузгатылды да һәм депутат Ркаил Зайдулла әйтмичә мәсьәләне куймыйбызмы? Или ул ни өчен депутат безнең хөрмәтле бу мәсьәләгә шушы рәвешле якын килергә тиеш? Бу бит әлеге ниләр шәһәр депутатлары, шәһәр җитәкчелегенең башка шәһәрләрдә дә әлеге мәсьәлә буенча республика күләмендә норматив документ булырга тиеш. Анда үзең теләгән буенча Мәскәүдән индидер документ чыккан да, шуның буенча дип фикер алышып утыру түгел, республиканың үзенең катгый документлары булырга тиеш. Менә шул вакытта гына менә бу телләр елының файдасы булачак. Ни өчен Чаллыда шушындый мәсьәләләр килеп чыкты? Хәзер тәрҗемәгә җибәрделәр дә, хәзер кирәкмәгән әйберләрне дә тәрҗемә иттерү буенча мәҗбүри эш башлана. Ни өчен әйтик, Павлюхина тирәсендәге урамдагы Казанның шактый өлешен алып тора торган бу сәүдә үзәгендә матбугат яза, анда татар телендә өр-яңа кибет, бөтен халыкны шунда чакыралар һәм татар телендә бер сүз дә юк. Ни өчен шушындай әйберләр килеп чыга? Димәк, норматив хукукый документлар механизмга күбрәк игътибар бирергә кирәк. Менә мондый елларда без шушы турда уйларга тиеш. Әлеге механизм турында без рекламнан сөйләшүне дәвам иттерербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нокта тапшыруы. Без бүген туган тел елы турында сөйләшәбез. Рекламага киткәнче инде күпмедер дәрәҗәдә бәхәс кыза башлаган иде. Марат әфәнде, сез дә килешмәдегез кебек, ниндидер фикер белән менә бу механизм турында сөйләшкәндә. Шуннан да монда бит инде сез әйттегез, тормышта куллану дип һәм күпмедер дәрәҗәдә әле менә бу комиссиягә дә әлеге бурычны йөкләдегез. Ләкин монда мәсәлән кешеләр, балалар, әти-әниләре кече яшьтән балалар белән татарча сөйләшми икән. Мәктәпләрдә шул ук һаман рус телендә укыту, рус телендә сөйләшү, рус телендә аңлау. Урамда алар русча сөйләшәләр икән. Комиссия нәрсә эшли алсын бу очракта? Шулай булып чыга түгелме соң? Әлбәттә, мәгариф системасы гирләп эшләп тормаганда, аннан соң ул тулы булмаганда моны комиссия генә эшли алмый. Ләкин комиссия бу проблеманы куяла, ләкин ул проблема куелмаган. Аларны мәктәп өстенә төшерергә уйлыйлар. Мәктәп укытучылары югары укырты ясый алмыйлар, уку йорты ясый алмыйлар. Алар татар телен тормышта куллануны кертелмиләр. Безнең техник фәннәрдән сүзлекләр җитәрлек, ләкин белгечләр аны белмиләр, белгечләргә укытылмый ул. Укыту системасы эшләнелмәгән. Ул турыда бит шөгыльләнергә кирәк. Аннан соң мин каршы килгән идем исемнәр буенча. Исемнәр буенча Россиянең норматив документлары бик яхшы төзелгән. Мәсәлән, авыл исемнәренә килгәндә генә авыл исемнәре шул яшәгән халык телендә булырга тиеш дип язылган.
Алай булмаганда ул исемнәргә үзгәреш кертелергә тиеш дигән. Россия буенча 2000-нән артык авылның исеме. 10 меңгә авыл исемнәре, алар татарча түгел, аларны татарчага күчерү буенча бер ким бармагында селкиткән. Татарстан үзигенә дә Татарстанның үзендәгенә дә бер авылның исеме дә татарча түгел. Ул мәсәлән безнең авыл Старый Шаймурзин дип картага кергән. Башкортстанда ничек? Ул булырга тиеш Иске Шаймурза. Ул булырга тиеш Иске Шаймурза. Һәм аңа үзгәреш кертү законда каралган. Ул безнең республиканың Дәүләт Советы аны эшли ала. Ләкин эшләгән юк. Эшли ала. Аның нормативлары бар. Бөтен эшләнелгән. Анда ул теге алмакай чиновниклар һәм яшереп аның татар теленең дошманнары бик күп. Да, республика мен анда әйтәм. Кызганыч ки үз халкыбыз эчендә дә бар. Менә татар чыгышлы кешеләр тарафыннан да татар теленә шуны киртәләр куела һәм үз телебезне кызганыч без хөрмәт итә алмыйбыз. Әгәр үзең хөрмәт итмисең икән телеңне бүтән милләт вәкилләреннән таләп итеп булмый. Әлбәттә. Син башта үзең шуңа күрә күпмедер әлбәттә без кузгалды дип әйтикме, кем шуыша башлады диекме инде. Бу нәрсәләр бар әлбәттә монда. Ләкин һәр яңалык бит ул онытылган искелек. Менә Марат яхшы беләдер, Ким әфәнде дә 20нче еллар башында булган татар телен гамәлгә ашыру РТА дип аталган, реализация татарского языка. Ул сәясәт, үстерү түгел, гамәлгә кертү. Мин мәсәлән архивлардан Миндел Хатаевичның чыгышын ул вакытта республиканың башлыгы була. Аның партия секретарьлары бит инде җитәкчелек итәләр республика. Ул сөйли татарча өйрәнегез, татарча сөйләргә өйрәнегез. Менә мин ярты ел эчендә өйрәндем татар телен. Миндел Хатаевич. Шуңа күрә әгәр дә таләп булса, бу турыда күп сөйләп була, телне өйрәнергә була. Телне өйрәнер өчен әллә нинди институтлары да кирәк. Институтлар сүздә юк. Аның механизмы турында әйтте бит инде. Монда бит әйе, балачактан сеңдерү турында бара. Данил әфәнде, ничек балаларга шул ук мәктәпләрдә татар теленә мәхәббәтне уятырга икән бүгенге вазгыятьтә бигрәк тә. Әгәр дә төрле яклап мәсәлән шул ук басым бара икән, төрле яклап без әйтәбез инде менә шул башка телләргә күчү һәм балалар үзләренә сорау бирмәми икән. Әгәр дә әтиәниләр хукукына калдырдылар икән аны өйрәтүне менә ничек уятырга аларга шул ук әйтәбез, әдәбият ашаманда, башка фәннәр ашамы татарча укыту буенча әлеге мәхәббәтне. Менә мин үзем кая гына барсам да, ниндидер җитәкчегә керәм икән, аның бүлмәсенең тамгасын карыйм, анда татарча язылганмы, русча язылганмы, ул шуннан ук күренә башлый инде. Шунысын әйтәсе килә, без барыбер күбрәк йөрибез, күбрәк күрәбез дигәндәй, барыбер менә бу әле шуша татар телен үстерү ашылганнан соңына да егетләр дөресен әйткәндә алга китеш бик күп. Нәрсәсе белән әйтәм, менә Аркаил да әйтеп китте, чынлап та безнең шулык җитәкчеләр дә, район җитәкчеләр дә, һәм инде безнең министрлар да менә ул татарча сөйләшү нәрсәдән башлана. Дөресен әйткәндә, районда барбер иң зур җитәкче инде ул үзебез беләбез, районның далагасы шулай бит. Әйе, ул менә ничек нитә, үзе ничек куя бу мәсьәләне ул шуннан башлана да. Менә шушы авыл капкасы да, авыл капкасына язылган такта да, әгәр дә әйтәкән җегетләр, әйдәгез әле тикшерик, менә шушыны без эшләп куйык әле дип, ул шушыннан килә торган әйбер. Менә шуны гына әйтик, менә безнең президентыбызга рәхмәт яусан, ул үзенең менә матбугатта чыгышы белән халыкны күтәрде, шуннан соң бит мотор гына үзгәрешләр китте. Хәзер инде безнең кайбер министрларыбыз берсе сүгәләр, дөресен әйткәндә, әйдә татарча сөйләшик дип. Менә бу әйберләр булмаса, дөресен әйткәндә, мәктәпләргә дә, мәктәпләрнең шул стеналарына да безнең сүзләр керми. Һәм шунысын да әйтәсе килә. Теләйсеңме, теләмисеңме, урамыбызда бүтән социаль челтәрләрдә үзегез беләсез, күбрәк кызыклырак әйберләр безнең телдә түгел. Ул баланы туктап тор, суыра бала, шунысын гына әйтәсем килә. Мин инде яратасызмы, яратмыйсызмы, гаилә үз баласы белән татарча сөйләшергә тиеш.
Тиеш. Һәм бу чакта Ким әфәнде менә мәҗбүриләтеп, менә шул ук министрларга татар телен өйрәнегез дип әйтеп кенә, камчы белән генә үстереп буламы икән аны шулай? Ансы да кирәк. Ул бер-берсенә каршы килә торган әйберләр түгел. Әмма ләкин районга баргачтан, министрлыкка кергән. Бу министрның, бу район башлыгының әйбәт кеше булуы, теленә әйбәт мөнәсәбәттә булуы, мин менә өйдә гел татарча сөйләшәм, эштә гел татарча сөйләшәм дип әйтүе, менә бу әйбәт мөнәсәбәттә булган глава киткәчтән нәрсә эшли? Бу җитәкче киткәч нәрсә эшли? Кем генә килмәсен җитәкче булып, идарә башлыгы булыпмы, администрация җитәкчесеме, министр булыпмы, менә бу кагаздан, менә бу норматив документны бузмаслык итеп эшләргә кирәк. Кем генә килсә дә, менә шушы кагаз документ буенча эшләнергә тиеш. Шулай булмаса, әйбәт кеше булу, ул мәңгелек, беркемдә мәңгелек түгел. Бүгенге көндә без Марат Гатыш килгән икән, ул кузгатты, ул бөтен мәсьәләләрне эченә керә. Марат Гатыш белән сөйләшкәндә мин үзенә дә әйттем. Гел генә Марат Гатышның киң җилкәләренә ышыкланып, күпме гәтәбә бара алырбыз икәнбез. Ягъни безгә механизм эшләп торырга тиеш үзеннән үзе. Шулай булырга тиеш. Без аңлыйбыз инде, бу бәргәләнү. Мәсәлән, бедди бердәм дәүләт имтиханы йеге. Аны бит татар телендә биреп булмый. Хәтта татар теленә син кирәгә теләсәң дә, синең дөресен әйткәндә югары белми юк дигән сүзне ул татар. Шуннан да шулай һәм югары укытты да, без инде Марат әфәнде белән дә монда күтәрәбез. Әлеге мәсьәләне. Бу мәсьәләдә Мәскәү 1 сантиметрга чигенми. Алайна да түгел. Хәзер инде алга китте. 10-11дә татар телен укырга ярамый. Ярамый. Урта белем юк дигән. Сайласагыз да юк. Һәм хәтта шул татар журналистикасы монда әле белмәү бер һәм сөйләшмәү. Монда бит әле әгәрдә җитәкчеләр татар телен белә торып та, менә күпме журналистлар барып, мәсәлән, шул әңгәмә яздыралар. Татар телен белеп тә, юк, мин русча әйтәм дип җавап кайтаралар. Менә ни өчен шулай ул? Ни өчен татар телен белеп сөйләшкәндә татарча сөйләшеп тә, алар русча җавап кайтаралар? Татар мәктәбендә укымаса, татарча җавап биреп булмый. Юк, алар сөйләшкәндә бик яхшы сөйләшә. Ул гади сөйләшү. Бәлки шуннан башларга кеше бит инде алар ниндидер образ тудыра, бу татар кешесе ул русча сөйләшә икән дигәнрәк тә фикер калырга. Сез кухня белән чыгыш ясый алмыйсыз. Мин каршы бастым, инде форсаттан файдаланып әйтәсем килә. Мин татар телен үстерү дигән терминга каршы. Ул татарларны мыскыл итә. Безнең телебез камил, үстерергә кирәкми аны. Аны тормышта кулланырга кирәк. Ул тормышта кулланылмый. Һәм бөтен безнең программаларын татар телен тормышта куллану программаларга тиеш. Ул үскән камил тел. Без үзебезне аска төшереп куябыз. Безнең тел үсмәгән әле. Без әле надан халык. Вот телебезне үстерик. Тел хәрәкәттә булса, ул үзе камилләшә, үзеннән үзе. Ул кешеләр дәрәҗәсенә менеп җитмәгән әле кебек. Мин шаяртып язганда да. Ярамый. Андый телне кулланырга ярамый. Ул юлдан барырга ярамый. Димәк, шул хәлгә җиткәнбез. Безнең тел камил. Аны тормышта кулланырга кирәк. Телне үстергә кирәк. Үскән тел камил тел. Тормышта кулланылмый. Кирәк мәгънәдә язылган инде. Теге телне үстерү. Бер юлы берничә бурычны алып үзе эшләй. Халыкны мыскыл итә. Телдә аралашу икән, сөйләшү икән. Ул стагнация күчә бит, анасын деградациягә. Үсү генә түгел, гомумән битү ягына тагын бар. Ләкин телне тормышта куллану ул. Һәм беткән безнең кызганычка вакыт белән икән калмады, әйе. Нәтиҗәләр ясыйга әле менә туган телгә багышланган ел уңышлы үтүдә Ким әфәнде сезнеңчә нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Шуннан да туган телнегә игътибар, мин инде әйткәнемчә, ул берничә таяну нуктасы була ала. Ул гаилә монда һәр вакыт шушы нидә була, дәүләтнең, чөнки дәүләт бетерә икән, дәүләт кыса икән, дәүләт шушы әйберләргә китерә икән, тикшерүләр башкалар аша. Дәүләтнең шушы мәсьәләләр активлашкан сайын, дәүләтнең роле, дәүләтнең игътибары үсәргә тиеш. Менә бүгенге көндә мәсьәлә башланган икән, президент җитәкчелегендәге оештыру комитеты һәм башкалары менә бу нене арттырырга кирәк, ныгытырга кирәк. Һәм әлбәттә инде мәгариф системасын нинди генә кыен булмасын, ничек кенә киртәләр артмасын, без яңадан яңа юлларын эзләргә тиешбез. Яңадан яңа ысулларын, дөньяда әйтгәндә Испаниядамы, Канададамы, башка якларда, Шотландияларда ничек итеп мәсьәләгә якын киләләр. Бер туктаусыз
юлларын izlerge, bizning başka şarabız yok. Biz bari tik alga barışının yollarını izlerge tiyişmiz. Hem bizden başka mını bir kim de işlemeyecek. Шыннан да шулай, тел үсешен бары тик айрым бер елга гына бәйләп калдырмыйк. Милләт язмышы һәр кайсыбызның үзебездән тора. Исәнлектә күрешергә язсын.